Татар җәмәгатьчелеге Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Илһам Шакиров каберенә һәм ул яшәгән йорттагы Элмә такта янына чәчәкләр салды. Мәшһүр җырчының истәлеген мәңгеләштерүдә күп эшләнде. Яңа концерт залына Илһам Шакиров исеме бирелде, ул яшәгән йортка Элмә такта куелды, бер проспектка исеме бирелде. Алга таба һәйкәл мәсьәләсе дә кузгатыла. Татар дәүләт филармониясе директоры Кадим Нуруллин мәшһүр җырчы һәйкәле филармония бакчасында куелырга тиеш дип саный. Үзе исән вакытта без аны концертлар белән 15 февраль көнне алып бара торган идек. Хәзер менә 16 январь көнне ул безнең арабыздан китте. 16 январь көнне без шулай аның зиратына киләбез. Һәм 15 февраль көнне аның туган көнен истә тотып дua кылырга шулай ук зиратка киләбез. Аның Элмә тактасы да ачылды һәм Элмә тактасына шулай ук бүген шушы зираттан соң анда барып чәчәкләр салу каралган.